Исәмсез балалар, кеше һәм аның эшчәнлеге темасы буенча практик өлеше. Балалар, сорауларга җавап бирегез. Эшчәнлек сүзенең мәгънәсен аңлатыгыз. Ни өчен кеше генә эшчәнлек белән шөгыльләнә ала дип саныйлар? Кайсыларын төп эшчәнлек төрләре диләр? Ни өчен? Кешенең эшчәнлеге һәм сыйфатлары арасында бәйләнеш нинди? Уңышлы эшчәнлек шарты нәрсә ул? Үзегезнең җавапларыгызны дөрес җаваплар белән чагыштырып карагыз. Хаталар бармы? Киләсе очрашуларга кадәр.